Күпме генә җирдә яшәсәң дә, туйдырмый ул гомер дигәне. Кеше бит ул түзә барысына да, шөкер итеп Раббым биргәнне. Кемдер михнәт чигә, кемдер рәхәт, Раббым барысын да тигезли. Михнәт чиккәннәргә рәхәт килә, рәхәт чиккәннәргә тигезми. Шуңа күрә кодрәтле бер Раббым, сиңа карап шөкер кылабыз. Ярдәменнән ташламашы зинһар, дип кенә сорап торабыз. Автор Гөлнур Галимова.